С Гасаном? Гасан. Это ливанец? Bizning ondag'i qalay o'qitmi? Biz ishni boshladik Salomatlik saqlov ministrligidan. Алар белән элемтәгә кирип, алар белән киңәшләшеп, соңыннан Татарстандагы бөтен медицина учреждениеларына бездән рәсми хат китте. Әгәр дә теләүчеләр булса, менә без шундый проект оештырабыз. Әгәр дә Палестина халкына, Фәлестин халкына ярдәм итүчеләр булса, безгә кушыла аласыз дип инде. 4 табиб таптык. Алар ала берсе, аларны исән-сау кайтарлар дип ышанып көтеп калам. Сугыш турында уйламыйбыз бердә, уйлыйбыз. Кешеләр турында гына уйлыйм. Уйлыйм, нинди анда кешеләр бар. Интернетта күргәнем бар, бик гарип кешеләр дә бар, күп авыру кешеләр бар. Докторлар булмагач, бик авыруларга. Без килгәч, иншалла, аларга яхшылык эшлибез, тырышабыз. Беренчедән без Алла ризалыгы өчен барабыз. Я Аллаһ Тәгаләнең ярдәменә өметләнәбез. Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм бирсен иде, ул мохтаҗ кешеләргә кулыбыздан килгән ярдәмне биреп торырга. Икенчедән без табиблар һәрвакыт авыр ситуациялар белән очрашабыз. Куркынычлы әйбердән, андый куркынычлы әйбердән без куркмыйбыз. Главное, безнең кулыбыздан килгән ярдәм ул кешеләргә шифасы булсын иде. Безнең баруыбыздан ярдәм булсын иде ул мохтаҗ кешеләргә. Мин күптән җыендым инде. Белгәч, куандым, что Аллаһ Тәгалә безгә насыйп иткән шундый җирдә Палестин кешеләргә ярдәм итәргә. Куркасызмы? Аллаһ Тәгаләдән генә куркам. То есть анда барып куркмыйм, юк. Первая реакция была шок. Глаза округлились, но как бы если он решение принял, я не могу противиться. Я, конечно, вздыхала, поохала. Вот, но он мне 1000 доводов привел, что там все нормально в плане обстрела. Я боялась, что там обстрел, как бы такие вот ситуации военного действия. Вот, но он убедил, что там все спокойно, и как-то я уж так это смирилась. Раз решение принято, я ничего поменять не могу. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух.